Сәлам дуслар, сіз Татарстанның төп яңалыкларын карыйсыз. Узган атнаның төп яңалыгы кыр казлары кайта башлады бит. Ничә кыр казын күрдең инде син? Әйтәм. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Башлыйк. Дүшәнбедә бар Россия космонавтика көнен билгеләп үтте. Җиңү көне һәм тагын берничә бәйрәм белән бер рәттән космонавтика көне дә кешеләрне җыеп кызыксындырып булырлык сирәк әхлакый юнәлеш булып кала. Фән бәйрәменнән ул идеологик бәйрәмгә әверелде. Кызганыч. Татарстанда республиканың баш мөфтиен сайладылар. Сайлауларда бердән-бер кандидат Камил хәзрәт Самигуллин җиңде. Аллага шөкер. Владимир Путин коронавируска каршы вакцинаның икенче компонентын ясаткан. Димәк, авырмаячак. Димәк, безнең белән булачак. 15 апрельдән Россия белән Төркия арасында регуляр һәм чартер рейслар туктатылды. Бу бары бер нәрсәне аңлата. Хәзер Россия хатын-кызлары Төркияне төрек сериалларыннан гына карап искә ала алачак. Казан Россиянең иң чиста шәһәрләре топына кергән. Шәһәр мэры бу турыда белдергәннән соң Казанны чолгап алган тузаннан яшьлек күзләрен сөртеп куйды. Сез моны бездән башка да беләсез, әмма без барыбер әйтик. Бөтен дөньяда изге Рамазан ае башланды. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Амин. Пешерәк димәктән. Казанда бер кыз бала ярты гәүдәсенә кадәр балалар уен мәйданчыгында ком астына киткән. Ана кеше кызын коткармакчы булган, әмма упкын аны да аска өстери башлый. Хакимият моны комның кар сулары белән юдыртылуы сәбәпле булды ди. Без бу хәлнең чын булуын әйтәбез. Чаллы сырхауханәсендә пациентлар белән элемтәгә керү өчен QR-код куллана башлаганнар. Теге дөнья пациентлары белән булмасын, иң мөһиме. Атнаның ике яңалыгы. Татарстанга коронавируска каршы Эпивак Корона дигән вакцинаның беренче партиясе кайтартылган. Рөстәм Миңнеханов вакцина ясаткан. Туры килгәндер дисезме? Юктыр. Хәзер күңелсез яңалык. Акбарс Гагарин кубогы өчен 7нче уенда Омскның авангардына 3-4 исәбенә торып, ярышлардан чыгып очты. Күңелсезлеге кайда? Зөһрә булмый инде, яма гүзәл. Дуслар, узган атнаның төп яңалыклары шушылар иде. Роберт, туктале, син теге кыр казларын санап бетерә алдыңмы? Әйе. 46 иде алар. Шуты бигез күргәнсең син. Тукта. 85 булгандыр бәлкем. Тукта. 116 иде алар. Чөнки Татарстанга юл тота иде алар. Кыйга.